Россияны карарга кирәк безгә бу татар дәүләте иттереп. Татар дәүләтчелегенең дәвам иттереп карарга кирәк. Татар халкының көче дә шунда, ул Россияны оештыруда катнашкан. Россия җире дибез бит. Россия, ләкин рус җире дигән сүз түгел бит әле. Татар һич тә чәчелеп яшәмәгән. Тын океаннан башлап, шу булсын инде бу вакытта Днепр, Сура елгаларына хәтта ул татар җирләре. Ул үзенең тарихи җирендә яши. Днепрога хәтле булсын инде Сура елгасына хәтле булган территорияда без беләбез, рус 250-гә хәтле рус дәүләтенең булуы. Безнең бабаларыбыз нәрсә эшли? Урта гасыр татарлары, Алтын Урда татарлары. Бу дәүләтне бәлки нәкъ шулай дип уйламаганнардыр, берләштерәбез дип. Бу дәүләтне берләштерә. Бердән әйтергә мөмкин, татар үзенең Алтын Урда үзенең кабер казучысын барырга китерә сыман, ләкин беркайчанда бит Алтын Урда руслар тарафыннан яулап алынмаган һәм бетерелмәгән. Аның ичке сәбәпләре бар. Ә менә Мәскәү Русының тууында татарның роле бик зур. Ул татарлар һәм аның бабаларының җирләре хисабына барлыкка килә. Дәүләт төзелеше, гаскәр төзелеше мәсьәләләрендә дә Россия бик күп нәрсәне ала. Аны бик тикшергә теләмиләрдер. Бәлки шундыйрак безнең битемне килә, бу рус дәүләте, рус ныгына дигән төшенчә безнең махсус тикшерүне һәм җитди эзләнүне сорый бу шушы мәсьәләне бергәләп эшли алабыз икән, русның да, Россияның да дәрәҗәсе төшми. Киресенчә, аның тагын да зуррак һәм тормышчанрак дәүләт булуын аңлашыла.